Мындай бәйгеләрне Мөслим мөхтәсибәте ел сайын уздыра, быелгысы аеруча бәрәкәтле көннәргә туры килде. Bu yarışlarni инде күбрәк тырышабыз. Ел азагына яки уку ел азагына үткәрергә. Быел инде менә Рамазан алдыннан үткәрергә булдык. Чөнки сентябрь башыннан безнең балалар киләләр монда гыйлем алырга, сүрәләр ятлыйлар, мәчетләргә йөриләр, мәдрәсәләргә киләләр. Һәм шуннан гыйлем алганнан соң, сүрәләрне өйрәнгәннән соң инде үзенә күрә бер нәтиҗә буларак, үзенә күрә бер шушы мусабака ярыш буларак менә шундый без Коръән ярышлары үткәрәбез. Рамазан аена аяк бастык. Бүгенге бәйге барыбызга да, бигрәк тә монда җыелган сабыйларга Аллаһы Тәгаләгә якынаюга бер сәбәп булсын иде диде бәйгене оештыручылар. Безнең инде максат бер-берсен күрсеннәр, Куранга мәхәббәт булсын. Инде Куранга мәхәббәт булган кешедә җәмгыятебезгә дә хәерлек була. Миңа 13 яшь, мәчеткә балачактан ук йөрим дисәм була. Сүрәләрне бик укырга яратам. Мәчеткә йөрим әтием белән. Шушы Коран бәйгесендә 3нче тапкыр киләм. Балалар Коръән укудан тыш викторинада үзләренең белемнәрен сынады, төрле сорауларга җаваплар эзләде. Коръән түгәрәгенә йөрүче балалар арасында Әз-Зәлзәлә сүрәсеннән Ән-Нәс сүрәсенә кадәр Коръән укуда Муса Харисов беренче урынны алды. Икенче урынга Хәниф Максутов, өченче урынга Абдулла Гайфиев лаек булды. Әл-Әгълә сүрәсеннән Ән-Нәс сүрәсенә кадәр Коръән укуда Мәхди Далатказинга тиңнәр булмады. Рияз Калининга икенче урын бирелде. Бәләки балаларның да сүрәләрне яттан сөйләве сөендерә. Булай булгач динебезне бездән соңгы буыннар да камил тотар дип уйларга нигез бар. Коръән ятлау түгәрәгенә йөрмәүче мәктәп балалары арасында да яхшы укучылар билгеләнде. Алар Фиррас Нассыр, Гадел Моратов, Габделмәлик Моратов, Ильяс Шамилев, Гомәр Моратов һәм Сәлман Назриевлар булды. Коръән ае бит инде Рамазан ае. Шушы аебызны хөрмәт итеп, шушы бәйге белән башланып китте. Аллаһка шөкер, 50ләп катнашучы, бигрәк тә яшь буын балаларыбызның шушы бәйгедә катнашулары сөендерә. Күңелләребезгә, җаннарыбызга тынычлык бирә торган шундый матур тавышлар, мәкамнар белән Коръәннәрне укыйлар. Дөрес һәм матур итеп Коръән укыган балаларга сертификатлар, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чара ахырында бәйгедә катнашучылар чәй табыны артына җыелды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.